Бисмиллаһир рахманир рахим. Хөрмәтле дин кардәшләр, әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Бүгенге очрашуыбызны Аллаһ Тәгалә каршында тезләнү, Аллаһ Тәгалә каршында басып намаз кылу хакында һәм ошбу гамәлнең әһәмияте турында әйтеп китәсем килә. Менә бу мәсьәләгә күчкәнче, кечкенә генә бер мисал китерәсем килә тормыштан. Көндәлек тормышыбыздан дип әйтүем. Мәсәлән, гомердә дә балның тәмен белмичә, балны кабып карамыйча, Балны күрмичә, тәмен белмичә яшәгән кешегә бал, умарта корты җыйган балның нихәтле тәмле, ләззәтле һәм нихәтле үз-үзенә җәлеп итәрлек бер ризык икәнлеген нихәтле аңлатырга тырышсак та, һичшиксез, адәм баласы аны авызына капмыйча, аны тормышында күрмичә, анын хуш исен сизмичә, әлбәттә, аңа аңлату, миңа калса, бик авыр хәл яисә бик авыр эш булып чыгачак. Һәм нихәтле тырышсак та, үзебезнең осталыгыбызны, ягъни сөйләү осталыгыбызны нихәтле күрсәтсәк тә, нинди генә усуллар белән аңа сөйләп, аңлатырга тырышсак та, миңа калса, барыбер без аны тулысынча менә балның тәмлеген, анын хуш ислеген җиткерә алмабыз. Менә бу кечкенә мисалда мин әйтәсем килә, намаз кылу да, Аллаһ Тәгалә каршында тезләнү дә ул шундый ук бер гамәл. Нихәтле кешегә, нихәтле туганыңа намаз уку ләззәтле икәнлеген аңлатырга тырышсан да, ул үзе Аллаһ Тәгалә каршында тезләнеп, рәхәтләнеп, тыныч кына, кеше күрмәгәндә генә башын, маңгаен сәҗдәгә куеп Аллаһ Тәгаләгә ялвармыйча, менә бу эшнең, бу гамәлнең, бу тезләнүнең нихәтле ләззәтле икәнлеген аңлатып бетерү миңа калса бик, бик авыр, бик читен. Әйткәнчә, менә шул ук җиңелчә генә китергән бал мәсьәләсендә шикелле. Дөрестән дә, менә без тормышыбызда сорыйбыз, Кайбер чакта безнең үзебездә сорау туа, менә нишләп Аллаһ Тәгалә сорауларыма җавап бирми? Нишләп Аллаһ Тәгалә җиңеллек бирми? Ләкин шул ук вакытта, хөрмәтле дин кардәшләр, чынлап та менә бөтенебездән дә сорасым килә. Без кайчан соңгы тапкыр яисә актык тапкыр тезләнеп, Аллаһ Тәгалә каршыдан сораганыбыз булды? Кайчан без соңгы тапкыр тезләнеп, менә маңгаебызны сәҗдәгә куеп, Аллаһ Тәгалә белән сөйләшкәнебез булды? Дөрестән дә, менә әйткәнемчә, бу гамәлнең нихәтле әһәмиятле икәнлеген, нихәтле ләззәтле, тәмле икәнлеген моны кылмыйча беребез дә аңлап бетерә алмый. Шуңа күрә мин һәр барчабызны да өндисем килә, буш вакытыбызда, тыныч кына вакытта, бәлки өйдәгеләр өйдә булмаган вакытта, яисә өйдәгеләр йоклап киткәндә, Аллаһ Тәгалә каршында тезләнеп, Маңгайларыбызны сәҗдәгә куеп, Аллаһ Тәгалә белән сөйләшеп карыйк. Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп карыйк. Аллаһ Тәгаләгә ялварып карыйк. Һәм әйтәсем килә, һичшиксез, якын арарда сез шунын җавабын, әлбәттә, ишетерсез. Әссәләмү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.